Hürmetli televizor karşılar. Менә мин үземнең фикеремне язып утыра идем әле. Шуны сезгә дә җиткерәм. Бу дөньяда кешелеклелек булса, кешелек дөньясы акылга килеп, байлыкка табынмыйча, теге дөнья барын онытмыйча, бердәм тату яшәсәләр, бу коточкыч афәт коронавирус килмәгәндә булыр иде. Ә ул килде. Бу инде барыбызга да, дөнья халыкларына да, аларның идарәчеләренә дә Аллаһы Тәгаләдән килгән кисәтү билгесе, ахыр заман. Шуны аңласыннар иде. Дөньялар матур, күгебез тыныч, кешеләр бәхетле яшәсеннәр иде. Дөньяга бер генә киләбез, ә дөнья барыбер матур. Аның матурлыгы кешеләрдән, акыллы идарә итүчеләрдән тора. Шул турыда очрашып, уртак фикергә килсеннәр иде. Бу бары сөйләшә белүдән, дөрес сәясәт алып барудан гына тора.